Хайбиш районунда Кушкүл ауылында туып өскен малайлар. Әзер просто прописка бойынша уже гөрмөктә дә Кушкүл районына күченгән иде. Призвался мин, получается, Нидән Апас районынан. Мин прописка белән күченгән иде, военный учетта аны Петрестейде. Ой, Петрестейде Апаста. Бардым, үзем там кешеләрне алалар, безнең турыдан атканнар, всегда. Сез кем булып хезмәт иткән идегез? Мин в войсках связи служил. Орелда, Улбагата 2006 елда киткән инде. Тоже бик җиңел китеп булмады миңа. Дүртенче малай идем мин, хезмәт кешеләрнеке. Семьядан. И мине калдырасы иделәр жыл жарымга. Мин үзем заявление язып киттем, 2 елга барасы иде. Кая барган? Хезмәт итәргә. Хезмәт итәргә барганча заявление язып киттем, 2 елга барасы иде. Минеке эш абый служит иткән ел булды, 2 ел. Берсәле службада иде. Әнигә куен килгәнендә ул. Хәзер бу жолы опять-таки безнеке нәрсә получается. Бөтенесе алар, без һаман калтырабыз. Яшь малайлар алар, без булабыз. Сезгә ничә яшь? Миңа 34 яшь. Безне алмыйлар, шакымыйлар. Кемдер он? За границага кача, алар турында бер сүз дә әйтеп тә булмый инде. Алар нинди да, үзенеке, как сказать, родинасын тапап китүче кешеләр инде алар. Мин аларны кешегә салмыйм. Шуңа күрә пришлось килергә дә военкоматка үзенә раз генә напомнить о себе, скажем так. Шулай, бүген находимся без монда.